Сәгырев укулары дигән исем астында узучы бүген конференция эшенә нәтиҗәләр ясап җиңүчеләрне билгеләгәнче сәхнәдән шагыйрьнең шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Аларны бу чарага дип махсус Гакил аганың дуслары, Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәрләре Рәйсә һәм Гакил Шакуровлар әзерләгән. Берәүләр дус табының янында, берәүләр кайгылы чагында. Берәүләр алдында дус булып, калалар артыннан тикереп. Ульяновск өлкәсендә өлкәннәр өчен фәнни-гамәли конференциялар, һәр төрле форум, семинарлар һәр даим уздырылып торса да, мәктәп балалары өчен мондый фәнни чара әле икенче тапкыр гына үтә. Читтә яшәп тә шушы милләтебезгә хас булган ачык чырай, теләктәшлек, ярдәмләшү, хөрмәт кебек хисләрне, туган телебезне ярату, үстерүгә күп өлеш кертеп яшәүебез өчен Ульян татарлары шушы Дмитроград өлкәсендәге мөгаллимнәргә һәм шушылай укучыларга һәм билгеле инде янып киеп йөрүче җитәкчеләргә рәхмәт хисләре җиткерәсе килә, соклану хисләре. Төбәк татар автономиясенең мәктәп укучылары арасында фәнни эш белән шөгыльләнү башлангычын өлкә мәгариф министрлыгы да хуплап ала. Менә бу укучыларның конференциясен оештыру безнең күптәнге хыялыбыз иде. Ниһаять ул хыялыбызны тормышка ашырдык. Үткән ел безнең Минерә Мәүлетовна әйтеп китте инде. Берничә районнан катнашкан булсалар, бу ел инде безнең эшләрнең очыда кырыйда булмады дип әйтергә була. 120 укучыдан эш алдык. Катнашучыларның саны гына түгел, географиясе дә зур. Татарстанның гына да 12 район мәктәбе катнашкан. Мин менә шушы фәнни конференциядә бу ел инде икенче ел катнашам. Минем үземнең укытучым Давлетшина Гүзәл Абдухай кызы белән һәм икенче елны инде менә беренче урынга лаек булдым. Эшебезнең bütün материалны туплаудан башладык. Интернет чараларын, аның китапларын, аның турында язылган материалларны, матбугатта басылып чыккан мәкаләләрне танышудан башладык. Һәм эшебезне нәтиҗәсе буларак инде эшебезне беренче тапкыр менә шушы чарага җибәрдек. Гакил ага сау сәламәт булмаса да, әнисенең улы ярдәме белән ул китапханәләрдә, мәктәпләрдә була торган чараларда бик теләп катнашырга, очрашуларга йөрергә ярата иде. Biz аның белән очраша идек исән чагында, килеп ул шигырьләрен сөйли иде, балалар җырларын җырлый. Һәм инде менә хәзердә дә аны онытмыйлар, бик кызыксыналар. Беренче тапкыр шалтыраткач Халидә апа алган иде трубканы. Әле авырсынып тора агагыз, бәлки килә алмас диде. Инде үзе белән сөйләшеп карагыз дигәч инде. Трубканы Гакил абый үзе алгач, әлбәттә киләм диде. Конференция нигезләмәсе буенча укучылар берничә номинациядә чыгыш ясау хокукына ия. Шуларның берсе үз төбәгенең танылган шәхесләре. Опас районыннан килгән Инсаф Сафиуллин үз хезмәтен якташлары, язучы Гали Хуҗига багышлаган. Авырлыгы язуда инде шигырьләрен укып, язып чыгуда, дәрес иттереп, темасын дәрес иттереп билгеләүдә. Мәктәп укучылары мондый фәнни-гамәли конференцияләрдә катнашып, беренчедән халкыбызның танылган шәхесләрен тирәнтен өйрәнсәләр, икенчедән үз төбәкләре тарихына, мәшһүр якташларына кагылышлы яңа мәгълүматларда туплый. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.